Милли музейда елга бер генә була торган вакыйгам. Фондтан җиңү байрагын алып чыгалар. Аны моннан нәкъ 79 ел элек 146-нчы укчылар дивизиясе Мәскәүдән Берлинга күтәреп барган. Кадерле ядкәрне быел Казанның кадет мәктәбе егетләре күтәреп чыгам. Асаф Сулагаевның бабасының әтисе Бөек Ватан сугышында катнашкан. Минем бабам сугышта булды, ул анам кайтмаган. Берлинга кадәр китте. Мин анан белән горурланам, мин халкым белән горурланам. 280-й артиллерийский полк, вот мы с вами здесь видим. Он уходил из Казани, сформирован был на станции Куркачи. Байракны заманында Бөгелмә районы эшчеләре теккән, аны хәрбиләргә биргәндә Берлинга кадәр барып җитәргә дигәннәр. Уртасына Советлар Союзы гербы чигелгән. Кызыл хәтфә тукымадан эшләнгән, 124-кә 138 сантиметрлы размерларда ул. Аның алгы өлешендә язылган немец оккупантларына үлем, Ленин-Сталин байрагы астында алга, икенче ягында инде 280-нче артиллерия полкына Бөгелмә районы эшчеләреннән алтын сары төстәге җипләр белән чигеп эшләнгәннәр. Сугыштан соң байракны Мәскәүдә Советлар Союзы кораллы көчләре үзәк музеена тапшырган булалар. 61-нче елда гына Татарстанга кайтарылган. Шул вакыттан бирле әлемнең төп нөсхәсе милли музейда саклана. Бу нөсхә әлбәттә аерым бер бүлмәдә саклана һәм температура режимында саклана, аның дымлылыгы да. Һәм инде әлбәттә бер көнгә генә чыгарыла, чөнки үзегез беләсез, бу яңа әйбер түгел. Ул барыбер тузарга да мөмкин. Бу бит инде безнең тарихны, чын тарихны күрер өчен менә дигән мөмкинлек. Байракны җиңү көне алдыннан фондтан алып чыгып халыкка күрсәтү 1970 елдан бирле сакланган күркәм гадәт. Бабайларым белән бик горурланам. Шакырамында килдем. Сугышта катнашкан иде, командовать иткән иде. Берлинга да барып җитте һәм җиңеп кайтты. Аның бар иде бер ранылары да. 9 май алдыннан ел сайын казанлылар хәтер бакчасы акциясенә дә кушыла. Башкаларның җиңү паркында 20 алмагач утырттылар. Акция 12 ел рәттән уздырыла. Быел республика буенча 1,5 миллион агач үсентесе утыртырга ниятлиләр. 12 елга 300-дән артык агач утырттык. Безнең бабайларыбызны, безнең тарихыбызны онытмас өчен бездә алма агачлары утыртып, безнең туганнарны һәм бөтен хәзерге геройларны, үткән геройларны герой белән таныша алабыз. Казан медицина университеты янында Бөек Ватан сугышында катнашкан табибларны искә алдылар. Монда хәрби госпитальләр өчен белгечләр әзерләгәннәр. Фронтка 100 мөгаллим һәм 2000-гә якын студентлары китә. Сугыш вакытында 3 ел ярым эчендә 750-дән артык кешене, яралган кешене, авырган кешеләр, Советлар армиясе солдатларын, офицерларын яңадан фронтка җибәргәннәр. Бу минемчә зур батырлык та батырлык булып тора. Акча җыйганнар 500 мең сум акча. Менә шулар акчаларына менә Казан авиацион заводында самолет ясап, аның канатына менә Казан дәүләт медицина институтыннан бүләк дип самолетны җибәргәннәр. Студент һәм мөгаллимнәр үлемсез полк акциясенә дә кушылды. Алар сугышта катнашкан бабаларының һәм белем алган уку йортындагы ветераннарның фотосурәтләре белән чыкты. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.